Yapon яңалыклары белән мин Гөлнара. Ә мин Алсу. Бүген безнең 20-нче чыгарылыш. О, кечкенә генә юбилей. Әй, Зурмы инде бу? Зур инде 20 атна дигән сүз бит, әйме? 20 җомга. Әйе. Әйе, ара бирмичә менә 20 атна барабыз. Калдырмыйча бит әле, менә Калдырмыйча, калдырмыйча. әйе. Молодцы. Күз тимәссең. Кичә генә мендем яңа тауга. Яңа түгел инде. Иске яңа. Элек менгән бар иде. Истауга керә торган. Менә Кин Пусан дигән, Кин Пусан. Ул инде менә монда чират буенча без бара идек бит әле. Чират буенча иде, бара иде, шул иде. Без бит әле монда чиратсыз берничә тауны керттек. Атладык. Кайбер чыгарылышларда Әйе. чиратсыз гына керттек. Менә ул чират буенча Кин Пусан иде. Бу Кин Пусан Яманаши һәм Наганоның границасында урнашкан. Чичибу, Уку Чичибуның шул теге таулар, не була бит инде, таулар, Уку Чичибу тауларының бер иң биеге инде бу Кин Пусан. Ул менә милли паркта Чичибу Тамакай дигән милли паркта урнашкан. Менә шундый милли парк икән бу. Менә Чичибу Тамакай, анда инде тоже бик күп җирне алып тора бит инде бу. Тама елгасы да бит инде шул нигә керә инде, әйме? Чичибуның таулары бөтенесе шул милли парк икән инде. Шуңа керә икән. Без бу тауга инде күптәннән, әллә качан, 8 ел элек микән менгән бар иде, икенче маршрут белән. Шулай көз көне ноябрьләрдә менгән идек. Бик суык булган иде, суык, катырган иде аяк аслары, шундый ниләр, аяклар тайды инде, тая менгән идек, шулай карлар да яуган шикелле иде инде. Бераз катыра башлаган вакытта инде. Менгән идек, бик ерак шикелле булган иде инде. Ул вакытта әле яңа башлаган гына идек бит инде. Бик ерак, икенче маршрут белән. Ә мин бу юлы уйладым да, бер генә көн ялым булды да, тып тора әйтәм. Менә икенче атнага киң булсам булачак, шуңа күрә менеп төшим әле. Яңалыкта сөйләргә дип. Әйе. Икенче маршрут белән инде мендем. Шундый бик җайлы маршрут булды монысы. Шундый җайлы инде әкәмәт инде менә. Ай, шундый Остары матур. бетте. Остары Әй, бетте. сардым менә һәм менә маршрутларын да М, сайды беләм менә итәм дә инде. Әле монда өйрәндем инде кеше ничек менә икән, ничә сәгатьтә менәргә. Ул бит инде Яманашида урнашкач теге центральный үзәк юлдан кайтасы бит инде. Чудо. Юл. әйе. Ул бит инде анда сәгать 2дән соң калсаң, бөкеләр башлана бит. Бөк. Шул бөкегә калмаска дип мин инде иртүк барып, тиз-тиз генә менеп, кешеләрне карыйм инде менә ничә сәгатьтә менгәннәр, 5 сәгатьтә менгәннәр инде, менә төшкәндә 5 сәгатьтә, Әйе. әле 4 сәгатьтә менгәннәр дә бар. Мәйтәм, может, мин 4 сәгатьтә менермен дә әле дип инде шулай диткән. Мин вообще тиз мендем, 3 сәгатьтә 8 минут шул тауны инде. Тиз мендем инде, шундый җайлы инде тау. Менә аның менә шундый иң башында менә шундый менә минем артымдагы рәсем, инде таш кыя. Менә Әйе. ташлардан тезелгән шундай кубиклап тезелгән шикелләр, ул өстендә дә шундай аның менә тора инде, әйме, теге ничек Әйе. төшми икән ул шулай. Моны менә Аллаһ Тәгалә шулай төзегән бит инде, бу бит инде бер кеше дә төзмәгән, кул белән төзелгән шикелле ул менә. Прям астан шулай менгән кебек инде. Тайфунда төшми микән бу? Юк, Тайфунда. төшми инде, менә тунча ел бер тора бит инде бу. Годза Ива дип атала инде. Бик зур ул. Менә аңа теге Ничә беренче метр бу? вакыттан ничә метр, ну, биек инде, биек, бер 20 генә, 20 метр бар. 20 метр бармы? О, 15 метр бардыр инде. әйе. Шулай менәсе килгән иде. Бу юлы да менәсем килде, бер кеше дә менми. Изге кыя була инде, димме? Таш кыя. Әйе. Аның Шундый. шуннан кереп китә торган, шунда изге урын инде. Монда бөтен теләкләремне теләргә була. Мәйдан бу ташка ташны бөтен кеше ярата бугаймы? Бөтен Әйе, дөнья күләмендә бар җирдә ташка нитәләр. менә бу Табыналар. бит әле бер генә таш түгел, менә бу ничек шулай итеп төзелгән, ул шулай. Шулай. Әйе, әйе. Ул менә ерактан карасаң инде менә аяз көнне ул бит ерактан күренә, шушының башында, шушының менә башы чыгып торганы инде, шушы Әйе, тауның. әйе. Менә мин әле дип куйган идем.
Менә бу тагын бер фото кылган иде мен менә. Менә бу менә ерактан караганда менә шулай тора. Күрәсең анда менә. Әйе, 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 Калдырыйммы? әйе. Мгм. Шулай моны ерактан ук күренә инде ул менә башы Әйе, күренеп тора. хәзер ерактан күренеше булды инде бу, әйе. Ерактан күренешең менә менгәндә мин шулай күрдем инде. Бу яктан әле мин менгән юк иде бит. Шундый бик матур булды инде. Менә ой, шундый бит. Ах, шунда барам бит, шунда барам бит дип бардым инде. Иртәнге сәгать 5-кә килеп җиттем. Шундый зур стоянкасы, тутырык иде. Шундый кеше күп килгән инде. Әйе, әйе. Изге җир кебек. Узган атна теге һава торышы өчен гыйбадәтханә бар иде бит. Моның бер ни Әй, бармы? әй. Менә шундый дуалар кабул була дигән юкмы? Юк, шул белмим ансы. М, Мәсәлән, университетка керер өчен шундый Әле университетка сезне. керү өчен бер тау да бар. Менә бер тау бар, эми кайсы сезнең якларда ул Осака җиткәнче буга инде. Мгм. Менә ташлы, менә шулай ук менә ташлардан ясалган. Менә шунда университетка керер өчен киләләр икән. Менә анда да барып карыйсы килә. Ул бик матур әле менә. Аның ул таш менә шулай ике таш арасында тагын бер таш кереп утырган. Менә ул да инде кеше куймаган аны менә шулай, эме? М, Шундый урын бар. Әйе, әйе. Биеклеге 2599 метр. 2600 инде почти. Әйе, менә 2600-га 3 сәгатьтә мендең дидең, юме? Шулай да инде анда машина белән озак менәсе булды бу юлы. Мгм, Машина белән мгм. шундый 25 километр менә урман юлыннан гына менәсең 25 километр шундый арзра, Зигзаглыймы? Зигзаглы юлдан. зигзаглы юллар, Тар юллар. тар юллар. Менгәндә менә ярый инде төшкәндә ул шулай. Әйе, Яңа әйе. төшкәндә урак. Менгәндә ничектер менәсең инде. Әйе, әйе. Гел итеп барырга кирәк бит инде, ме? Әйе. Тормозить итеп барырга И кирәк. Каршыга да машина килә бит әле. Мгм, Каршыга машина мгм. килгәндә бик шундый җиргә барып кайттым. Мин Яманаши, шундый күрдем матур. видеолар. Менә соңга куйдың бит, яме? Әйе, Алармы? Бу әйе, идеме? әйе, әйе, кичә Искиткеч куйган. анда, искиткеч күренеш шундый. Име? Иртә белән шундый бик матур бит инде теге менә ни Таулар. томан. Томан име? Әйе, Томан. әйе. Әллә ничә слой томан. Ой, Әйе, әйе. Таулар анда кат, кат, кәммәт. кат, кат китә, име? Кат-кат, әйе, әйе, Катланып, әйе. катланып Шунысы нитеп. бик матур инде. Шунысы бик матур. Кәммәт. Искиткеч, әйе. Теге тоннар белән, име? Тоннарда. Әйе, әйе. Менә шул бер ул бит инде Бер төс не Бертөс әллә ничә нигә әйләнә шул. тоннарга әйләнә. Әйе. Яман ашы искиткеч булды. Хәзер анда виноград, Йөзем. Мгм. йөзем буламы соң инде, виноград. Әйе, йөземдер инде, әйе. Аның кипкәне йөзем була инде. Кипмәгәне виноград буламы ни? Әйе. Üzüm. Türkçesi ikisi de üzüm hanım. Üzüm. Kurutulgan üzüm diller. Hem ne üzüm? М, Tabii kurutulmagan üzüm. Üzüm bağları, üzüm plantasiyaları. Yüzümdür indi. Yüzüm. Tegese kurutulgan yüzüm bular ikinde. Dry fruits. мгм. Yüzüm degen. Йөзем, Yüzüm. әйе. Vinograt da var iken. Vinograt da yazgan. Виноград, йөзем, әйе. Vinograt. Hı hı. Ай, бөтен Матур җирдә шундый. саталар, бөтен җирдә шундый менә ишек аллары гөр шундый. Кулыңны сузып кына аласың. Әйе. Шундый якын. Вакытым тар иде инде, тар булса да шунысын бер сәгать туктады. Аның М, шуһада гаҗәеп шундый бик матур бакча ясаганнар, шулай бушка инде, менә үзләр кешеләрне җәлеп итү өчен, үзләренә клиентларны җәлеп итү өчен. Шундый матур бакча, шундый матур. Һәм анда аяк унсыны да ясап куйганнар. Аяк унсына о, кердем инде. Мен ну вакыт ахыр тар инде әйтәм. Нигә 12 хәтлек керергә дип уйладым инде. 12 хәтлек менә магистральгә трассага кермәсәм, әйтәм бетте баш, соңга калам инде дип уйладым. Шулай да шушы парнигә бакчага кердем. Шундый матур бакча инде кәме, балыклар йөзеп йөри. Һәм шул йөземнәр асылынып тора бит инде. Шундый матур. Менә җәннәт. теләмәсәң дә аласың инде шул бер йөземне. Алласың Сатып инде алдым инде. Бик матур, тәмле бик инде бик тәмле. Ой, яки тәмле булды. баллы ул шундай. Төшсез әле ул, шул кимеш. Мгм. Анда күп сортлар бар аның. Менә Төрле төрле. шул. Төшлесе дә бар, төшсезе дә бар. Төсләре дә икенче төрле төрле, име? Бер шундай тәмле.
Кыйбат инде, кыйбат. Hayvat, bir kilosu 2.500 yen diye yazılgan idi. Bir Бер kilosu 2.500 килосы. yen. Япон яңалыклары, менә Япония хакимияте тар юлларда тизлек шикләрен 30 км сәгатенә кадәр киметү планнары турында игълан итте. Бу хәзерге вакытта бу юлларның күбесендә тизлек шикләре 60 км икән. Сәгатенә 60 км. 5,5 метрдан да ким булган һәм үзәк сызыгы булмаган барлык юлларга кагыла. Менә андый юллар күп бит. Bu beye koptu. Әйе, мондый юллар Япония юлларының якынча 70% икән. Şulaydır men Әйе, çünkü әйе, tol менә. yollara bir köp bitendeyim. Әйе, тар юллар күп инде Япониядә. Бу юлларның кайберләренең тизлек шикләре 60 км сәгатенә. Шул исәптән мәктәпләр янында уза торган юлларда да 60 км сәгатенә. Яисә 40. Мен 40 күрәм инде. 40 булганнары күп була инде. Менә 40, 50, 60. Һәм бу юлларның күбесендә тротуарлар юк. Мәсьәләне күтәреп чыгучылар хөкүмәтнең юлларны һәркем өчен куркынычсызрак ясавын теләде. Ләкин яңа тизлек шикләре 2026 елның сентябреннән башлый. 2 ел. 2 елдан соң гына башлый икән бу. Uzak 30-га, ötüm 30-га кадәр кими. 30. Әйбәт инде, әйме? Балалар, әбиләр килеп чыга име менә? Йортлар арасыннан килеп чыга бит. Куркыныч дип уйлыйм инде шундай. Әле японнар шундай зур машиналарга утырырга яраталар, әйме? Йөртәләр, машиналары зур, джиплар белән Nişik йөрүче. sıyalardır alar. Şimdi tortar yollardan kilip şakalar alar. Mine biz kunçuk sıygan mımında diye opturayım. Şunday zor maşına ben kilip şakalar mine. Машиналары зур инде. Күбесе зур машина инде. Кечкенә Yaratalar машиналар да indi yaratalar. яраталар. Зур машина яраталар. Kyodo News хәбәр итүенчә, 11 ел эчендә 2023 елга кадәр булган юл транспорт вакыйгаларының 4тән 1 өлеше үзәгендә линия булмаган юлларда булган икән. 2023 елда юл транспорт һәлакәтләре саны якынча 308 мең булган. Бу 2013 елда 630 мең булган икән. Менә 10 ел, Kimege? 10 елда яртыга кимәгән, ярты бит инде 308 Ey. менә 630 мең. Ләкин узган ел Япониядә авариягә эләккән кешеләрнең 37% авариyaдан соң 30 көн эчендә үлгән. Яхшы инде, әкрен йөрсеннәр. Менә Япониядә юллар әйбәт бит инде, яхшы. Evet Юллар, әйме? evet. Ләкин бик тиз йөрүче юк, әйме, юлларда. Светофор күп шундай. Һәр 100 метр димәсәң, туп-туры юл инде. Әйме, туп-туры юлдан барасың, туктыйсың, барасың, туктыйсың. Менә светофор, туп-туры караганда бер 20 светофор күрергә була, әйме, алдыңда. Алдыңда булачак бер 10 күреп була инде менә. Шундай күп светофор. Шундай әкрен баралар. Әкрен сак йөриләр инде, ләкин менә тагы да 30 км сәгатенә киметәчәк. Менә яңа хәбәр килеп иреште. Гонконгтан килгән 4 кешелек гаиләне менә юл кагыйдәләре бозган өчен Япония границасына уздырмаганнар. Элек алар менә кайчандыр килгән вакытта юл кагыйдәсен бозган булганнар икән. 50 км сәгать булган җирдә Тизрәк барганнар. тизрәк барганнар, тизлекне арттырган булганнар, 50 километрдан арттырган булганнар тизлекне. Шуның өчен штраф алган булганнар. Шуның өчен буларны Осака аэропортында тоткарлаганнар. Яхшы, яхшы Әйе. булган, әйе, монда бик каты. Әйе, монда инде кагыйдәне бозган кешене бетте дигән сүз. Әйе. Менә гонконглыклар алар бик менә Япониягә килеп, машина арендалап йөрергә яраталар икән Япония буйлап. Шулай аларга уңайлы икән инде.
Rahatrак bit машина Рәхәтрәк белән. инде, Әйе. машина белән рәхәт инде, кая Әйе. барасың. Гаилә белән килгәч, тагы да ни әле ул? Һәм очсызрак та туры киләме? Балалар белән бигрәк тә инде, балалар әйберләре күп була, коляскалар була, бөтенесе шул машинага тутырасың да, любой җиргә барасың. Бик уңайлы бит инде. Алар Әйе, шулай әйе. яраталар икән инде. Әйе. Шулай Аларның правалары бара инде, правалары бара инде. Яисә аладыр бәлкем дә теге шикелдә куллана алырлык иттереп. Менә Япониядә дә шулай бит инде. Японнар шикелгә Мгм. чыкканда, мондагы Япониядә куллана торган Минкиошо Әйе, дигән правалары әйе, белән йөри алмыйлар. Барып, аеры бер права алалар. әйе, Шикелдә әйе. йөртер өчен. Машина йөртер Мгм. өчен шундый права алалардыр инде менә Япониядә йөрер өчен, Гонконгтан килүче. Гонконг гына түгел инде бу, бөтен ниләрдә, Бөтенләй, бөтен әйе, чит ил туристлары шулай эшлидер. шулайдыр, шулайдыр. Монда бик күп бит теге арендага бирә торган Әйе, ниләр. шундый бик популяр, менә адым саен бит инде. Аэропортта шундый күп, бөтен Аэропорт янында станцияларда. бик күп инде, күп офислар Әйе, бар инде анда. әйе. Шундый күп. Без үзебез дә күп иттек инде, менә Хоккайдога барганда, Киши утравына барганда гел арендалап. Японнар гел арендага ала инде, менә ил эчендә Япония буйлап йөргән вакытта гел Мгм. арендага машина алып, рәхәтрәк инде һәм эшсезрәк. Менә Япониядә поездлар бик кыйбат бит. Әйбат, Кыйбат, әйе. Менә поезд белән очкыч бәясе бер. Әйе, әйе. Бер. Хәтта кыйбатрак та булырга мөмкин. Поезд кыйбатрак нидә. Кыйбат, кыйбат. Кыйбат, Шуның өчен машина очсызрак. Бензин очсызракка туры килә инде. Ну, бер кеше булганда бер бәядер дип уйлыйм инде. Ике кеше булса, Әйе, машина әйе. 300-ракка туры килә инде аренда. Гаилә белән булганда инде бигрәк тә. Анда инде нигә күчә? Прибыль плюска Әйе. плюска әйләнә машина белән булганда. Менә аларның инде менә бу Гонконгтан килгән гаиләнең кунакханәләр резервация ясаганнар бит инде. Бөтен рестораннар. Шуның өчен компенсация таләп иткәннәр икән. Биргәнме? Юк дип әйткәннәр, юк бирә алмыйбыз әйме. Юк инде бирмәгән инде. Шул түләгән кире алырга теләгәннәрдер булар. Бәлки шулайдыр. Буларга бирмәгәннәр инде. Бик монда бик җитди ул андый законнар менә бик 100% итәләр бит инде таләп Һәм итәләр. хәзер кертмәде бит инде, керә Әйе, алмаган булып чыга бит инде. Менә әйе. гаиләсендә бер кеше кагыйдәне бозган өчен бөтен гаилә керә алмый дигән сүз. Бөтен гаилә Әйе. керә алмаячак, керә алмаган бит инде. Менә бу ел кермәде һәм ничә ел керә алмый инде ул. 5 ел оказывается, әйме? 5 елга Биш, хәтта керүне тыялар икән. 5 әйе, елдан соң килә алачаклар. Ул вакытта инде 50 генә түгел, 30 километр сәгатенә белән барырга 30 тиеш белән генә булачак. йөрисе була инде әкрен генә. Ул 50-не дә үтә 50-не дә бозган бит инде ул 50 километр кагыйдасын бозганга хәзер 30 булачак. Менә Япониянең ничә проценты дидек? 70% шундый 30 километр булачак. Шулар сайрый. Бәлкем попугайлар сөйләшә бит. Сөйләшә бугай ул. Менә инде син чыккач кына сөйләшә башлады бит. Лимон. Кырык таныймы? Лимон дигәч. Лимон. Нидә, телевизорда бер передача була, әйме, под солнце и киния дигән. Ял көне була инде. И анда башланганда шул кыш тавышы сайратып алалар менә. Һәрбер ни саен кыш тавышы инде менә бер теге. Сюжет башында инде. Шуны ишетеп, шуңа кычкыра инде. Гел кычкыра шуңа. Просто дип уйлый инде.